Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр вакытлы эшләми торган көннәр дип игълан ителде. Кайбер субъектлар 23 октябрьдән ук ялга китә ала. Ашыгыш ярдәме хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Коронавирус белән хәл киеренке кала. Шул уңайдан Чаллыда җәмәгать туклану хезмәткәрләрен күпләп вакцинацияләү дәвам итә. Чаллыда юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясе утырышын уздырды. Республиканың баш автоинспекторы аварияләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуга каршы көрәштә үз алымнарын тәкъдим итте. Владимир Путин хезмәт хакын саклап калып, 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр вакытлы эшләми торган көннәр дип игълан итте. Хәзер коронавируска бәйле вазгыять киеренке дип билгеләп үтте Россия президенты. Бер генә очракта да соннарны киметергә һәм картинаны бизәргә ярамый. Бүгенге вазгыятьтә бу куркыныч һәм җавапсызлык дип билгеләп үтте ул. Владимир Путин сүзләренә караганда, әгәр федерация субъектында күпләп яңа авырулар ачыкланса, бу җирле хакимиятләр начар эшли дигән сүз түгел. Бу киресенчә, төбәк хакимиятләренең авыру таралуны кисәтү буенча эше кәгазьдә генә түгел, ә чынбарлыкта һәм тулаем алганда нәтиҗәле оештырылу турында сөйли. Моннан тыш төбәкләргә өстәмә яллар билгеләү хукукы бирелде. Бу авырулар дәрәҗәсе аеручы югары булган медицина оешмалары артык йөкләнеш белән эшләгән федерация субъектларына кагыла. Президент сүзләренчә, белгечләр белән киңәшләшергә, вазгыятькә бәя бирергә һәм әгәр таләп ителсә, бу шимбәдән үк 23 октябрьдән эшләми торган көннәр кертү турында карар кабул итәргә кирәк. В каждом субъекте федерации эпидемиологическая ситуация складывается и развивается по-разному, имеет свою динамику и тенденции. Исходя из этого, главам регионов предоставлено право устанавливать дополнительные меры. В данном случае дополнительные можно установить нерабочие дни, не дожидаясь 30 октября. То есть сделать это раньше установленного для всей страны периода нерабочих дней. Или при необходимости продлить эти нерабочие дни на период после 7 ноября. Ашыгыш ярдәме хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Коронавирус белән хәл киеренке кала. Ашыгыш ярдәм бригадалары тәүлегенә 1000-гә якын чакыру буенча чыга. Шул уңайдан Чаллыда җәмәгать туклану хезмәткәрләрен күпләп вакцинацияләү дәвам итә. Шифаханәләрдә чират тормас өчен табиблар кафеларга баралар һәм COVID-19дан турыдан-туры эш урыннарында прививка ясыйлар. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. У вас были контакты с инфекционными больными? Нет. Шәһәрнең бер рестораны хезмәткәрләрен вакцинацияләү иртәнге сәгать 10-да башланды. Прививка ясатыр алдыннан хезмәткәрләр анкета тутырды һәм медицина тикшерүе узды. Чаллылар Спутник V вакцинасын ясатты. В течение 3 дней после вакцинации исключаем бани, сауны, физнагрузки, алкоголь. Җитәкчелек вакцинация өчен кирәкле барлык шартлар турында алдан кайгырткан. Эш урынында прививка кампаниясенең төп сәбәбе хезмәткәрләр өчен уңайлы булуында. Мы заботимся о здоровье своих сотрудников. Для того, чтобы процесс вакцинации прошел быстрее, мы организовали выездную бригаду, чтобы работники не стояли в долгих очередях. Спасибо нашим медикам, что они пошли на уступки, согласились и приехали к нам. Ресторанда 130 кеше эшли, бирдә медиклар 35-кә якын хезмәткәргә прививка ясады. Директор билгеләп үткәнчә калганнары аны инде ясаткан. Сейчас в связи со всей этой эпидемией решил привиться, потому что Макдональдс дает такую возможность. Вообще я за безопасность наших работников, чтобы все были привиты, чтобы никто не болел, чтобы все были здоровы. Я решила вакцинироваться после того, как это сделала моя мама. Она прошла эту вакцинацию хорошо. Ей изначально, конечно, было плохо, но я тоже решилась на этот шаг. Урыннарда хезмәткәрләрне вакцинацияләү дәвам итәчәк, чөнки Татарстанда авыручылар саны кимеми. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 125 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 20 октябрь көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 28973 очрагы билгеле. Аларның 24317-се терелгән, 75-се узган тәүлектә.
Шоллы юлларындағы авариялы участокларыны қарап шыққаннан соң Татарстан ЮХИДИ идарәсе башлыгы шәһәр мэриясе бинасында юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясы утырышын уздырды. Республиканың бош автоинспекторы докладларны тыңлады һәм аварияләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуга каршы көрәштә үз алымнарын тәкъдим итте. Узган 9 айда Шолда 350 юл транспорт хәрәкәте булган, аларда 430 кеше зыян күргән һәм 8 кеше һәлак булган. Бу хакта утырышта шәһәрнең бош автоинспекторы Радик Кадиков хәбәр итте. Аварияларның күбесе автомобильләр бәрелешүгә туры килә, әмма кешеләр җәяүлеләр белән булган юл транспорт хәрәкәтләрендә ешрак үлә. Шолның ЮХИДИ башлыгы шулай ук юллардагы хәрәкәтләрнең 10–3%-ка кимүен билгеләп үтте. В целях устранения причин, сопутствующих дорожно-транспортным происшествиям, а это в большей степени вопроса неудовлетворительного содержания уличной дорожной сети и технических средств организации дорожного движения, службой ГИБДД выдано 210 предписаний, из них 116 юридическим лицам и 94 должностным лицам. Исполнено 201 требование предписания, 9 находятся на стадии исполнения. За нарушение правил проведения ремонта и содержания дорог привлечено 19, а за неисполнение предписаний в установленный срок одно должностное лицо. Еш кына балалар да юл транспорт хәрәкәтләренә эләгә. Ел башыннан бирле Шолда 80 авария булган. Аларда 83 бала зыян күргән, берсе һәлак булган. Ленар Габдрахманов балаларны юл йөрү кагыйдәләренә өйрәтү мөһимлеге турында искәртте. Бәлиг булмаганнарның иминлеге өчен нинди чаралар күрелүе турында Мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хуҗин сөйләде. В школах проводятся тематические мероприятия. Пункты по направлениям организации работы по профилактике детского дорожно-транспортного травматизма включены в муниципальные задания руководителей школ. Во всех образовательных организациях города разработаны планы работы по профилактике детского дорожно-транспортного травматизма, участниками которого являются педагоги, учащиеся и их родители. Шолда авариялар белән бәйле хәл катлаулы булып кала бирә, дип билгеләп үтте республиканың ЮХИДИ идарәсе башлыгы. Соңгы вакытта шәһәрдә юл транспорт хәрәкәтләре саны еллык күрсәткечтән артып киткән. Только за 9 дней октября погибло еще 3 человека. Таким образом, количество погибших с начала года достигло 11 человек. В результате на сегодняшний день прогнозное значение нацпроекта превышено и равно годовому ориентиру. Кроме того, отмечу, что цели БКАД не были выполнены по итогам 2020 года. Ленар Габдрахманов Шолы ЮХИДИ бүлегенә шәһәрдә аварияларның кимүе белән ныклап шөгыльләнергә, шулай ук юл транспорт хәрәкәтләре күп булган урыннарны бетерү буенча планнарны тормышка ашыруның төгәл вакытларын билгеләргә кушты. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Елның бу чорында витаминнар хәтта иң нык организмга да кирәк. Бигрәк тә быелгы эпидемия шартларында. Камчатка ярларыннан уылдык һәм балык сәламәтлекне сакларга булышачак. Шулай ук өстәлдә яхшы сый да булачак. Диңгез деликатесларын Green сәүдә үзәге янында сатып алырга мөмкин. Улдык һәм Камчатка балыгы мобиль ярминкәсе Шолы халкын сыйфатлы һәм табигый продукция белән сөендерүен дәвам итә. Шәһәрдәшләргә файдалы микроэлементлар, шул исәптән кыйммәтле омега-3 һәм омега-6 чыганагы булган диңгез балыгының 35 төрдән артык тәкъдим ителә. Привезли вам более 35 видов рыб, холодного копчения, слабосоленые, горячего копчения. Самое главное, рыба доставляется прямиком с Камчатки без заморозки, что позволяет сохранить все полезные свойства. Все коптится у нас на ольхе, на вишне, на яблоне, все натурального копчения. Диңгез деликатесларының зур сайлау мөмкинлеге, үтемле бәяләрдән сыйфатлы продукция. Улдык һәм Камчатка балыгы һичшиксез өстәлегездә лаеклы урын алачак. А здесь таких нету, поэтому пришли еще. Кого сегодня будете угощать? Себе. Я люблю белорыбицу и чавычу. Она более-менее, такая вкусная. Я обычно делаю бутерброды. Покушала. Возьмешь кусочек, надолго хватает. А как храните? В холодильнике замораживаю. Ну вот, икра сегодня купили, племянница приехала, ее будем угощать. Сейчас еще покупаем. Как приедут, иной раз приезжаем, уж немножко покупаем все равно. Шолда көн сайын иртәнге 8-дән кичке 19 сәгатькә кадәр балык һәм улдык сату күргәзмәсе эшли. Сәүдә павильоны Green сәүдә үзәге артында урнашкан. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 18 по 23 октября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Чай JT. Необыкновенный черный чай с высокогорных районов солнечного острова Цейлон. В магазинах вашего города.